Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесе татар телендәге тапшыруларын башлап җибәрә. Туры эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Гөлназ Ибраһимова безнең бүгенге чыгарылышта. Ковид шигенми, Казанда йогышлы җирдән тагын бер прививка ясату пункты ачылды. Süt койшан тәмле була, Мамадыш фермеры малларны җимешләр белән дә сыйлый. Актаныштагы күп телле адымнар мәктәбе ничек итеп алга бара, уку йортының 10 еллыгына багышланган тантанадан репортаж. Актаныштагы күп телле адымнар мәктәбендә тантаналы вакыйга үтте. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез Искәндәр Гыймалдинов язмасында. Актанышның Адымнар мәктәбенең бүген бәйрәм кичәсе. Аңа инде 10 ел. Минем өчен дә бу бик үзенчәлекле көн. Мин бит монда 3 ел укыдым. Гимназия-интернат урнашкан бина 2005 елда Актанышның 3-нче мәктәбе буларак ачыла. Ә инде 2011 елның 29 октябрендә ул сәләтле балалар өчен гимназия итеп үзгәртелә. Менә безнең инновацион юнәлештә эшчәнлегебездә, полилингваль юнәлештә 11 елдан бeri укытуыбызда. Менә инде хәзер фәннәрне дә инглиз телендә укытабыз. Бу елдан гарәп теле дә килеп керде. Бу инде безнең күптәнге хыялларыбызга менә ирешеп барабыз әкренеп. Ну әлбәттә безнең грандиоз цифровизация белән бәйле хыялларыбыз бар. Бирегә иң шәп укытучыларны һәм сәләтле балаларны бергә җыйганнар. Гимназиядә беренче көннән үк эшли башлаган коллектив менә инде 10 ел дәвамында үзләренә йөкләнгән бик зур вазифаны башкара. Балаларга ана теле белән беррәттән башка телләрдә дә иркен аралашырлык белем бирәләр. Татар дөньясына бик күп шәхесләр биргән район. Һәм без бүгенге көндә дә татар дөньясына шәхесләрне Актанышта бирмәсәк кем биргә тиеш дигән сорау белән яшибез. Шуңа күрә дә бездә мөхит шундый икән, без Рөстәм Нургали Миннеханов та бу мәктәп Актанышта булырга тиеш диде. Һәм икенчедән үзебезнең дә нык теләгебез бар иде, чөнки тарихны беләбез бит. Кайчандыр Европага танылган Ижбуй мәдрәсәсенең Әгерҗе районында урнашканын ник шундый уку йорты булдырмаска Актанышта дигән максат белән без башладык һәм бүген көндә дә эшлибез. Гимназияның күп кенә укучылары республика һәм Россия күләмендә үткән олимпиадаларда еш кына җиңүләр яулады. Алга таба да Адымнар мәктәбе укучылары үзләренең белеме белән аерылып торуына өмет зур. Гимназия 2011 елда сайлап алынган миссиясенә тугрылыклы булып эшен дәвам итә. Ул миссия 21 гасырда милләткә хезмәт итүче һәм дөньяны үзгәртүче татар зыялыларын тәрбияләү. Искәндәр Гыймалдинов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Бөтен Россия халык санын алу 14 ноябрьгә кадәр дәвам итә. Анда катнашу һәр кемнең гражданлык бурычы. Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин җан исәпнең мөһимлеге турында милләттәшләребезгә юллаган мөрәҗәгатендә дә искәртте. Хөрмәтле милләттәшләр, ил буенча халык санын алу бара. Бу чара без татарлар өчен аеруча мөһим. Чөнки халкыбыз илебезнең төрле төбәкләрендә яши. Татарларның Россиядә сан буенча икенче урынны саклап калуы синнән, миннән, барчабыздан тора. Минем бала чагым Акташ авылында үтте. Рус мәктәбендә белем алдым, рус малайлары белән уйнадым, аралашу нигездә рус телендә иде. Татар әдәби телен мин максатчан рәвештә дәүләт советы рәисе булып сайлангач өйрәндем. Депутат язучыларыбызның китапларын укып, алар белән бәхәсләшеп, фикер алышып. Бу аралашулар миңа татарның дөнья тарихында тоткан ролен тирәнрәк аңларга ярдәм итте. Һәм безнең алда торган максатларны да. Тормыш тәҗрибәмнән чыгып шуны әйтергә телим. Кайда гына яшәсәк тә, нинди генә телләрдә сөйләшсәк тә, безнең тамырларда татар каны ага. Геннарда хәтер саклана. Кадерле ватандашлар, мин барыгызны да җан исәптә татар дип язылырга чакырам. Халкыбызның киләчәге безнең кулларда.
Казанда ковидтан тагын бер прививка ясату пункты ачылды. Тәүлек буенча эшләүче пункт 7-нче клиник хастаханасы территориясендәге мобиль комплекста урнашкан. Ял көннәрендә вакцина ясатырга теләүчеләргә яңа мөмкинлек барлыкка килде. Эшләми торган ял көндәрендә башкала урамнары гадәттәгедән бушабрак калды. Транспорт бәкеләре дә азайды. Мәктәп укучылары каникулларда студентлар дистанцион белем ала. Ковидтан прививка ясатмаган 60 яшьтән өлкәнрәкләр үз изоляциядә булырга тиеш. Тик бу режимны барысы да үтәми. Нет. А почему? Я вообще не хочу с вами разговаривать по эту тему. Ввели режим самоизоляции пожилым. Никак, без комментариев. QR-код булганда элеккечә үк сәүдә, фитнес үзәкләренә, кафеларга эләгергә мөмкин. Тик төнге сәгать 11-дә кадәр генә. 15 ноябрьдән кинотеатрларга, театрларга, циркка QR-код белән генә керергә мөмкин. Ковидтан саклану чараларын Роспотребнадзор вәкилләре тикшерә. Чаллыда, мәсәлән, 5 оешмада закон бозу очраклары ачыкланган. Эшләми торган ял көннәре ковидтан прививка ясату өчен менә дигән кулай вакыт. Эш бирүчедән рәсми вакыт сорап торырга да кирәкми. Якында урнашкан пунктка килеп, прививка ясатуның бернинди кыенлыгы да юк. Республикада вакциналаштыру пунктлары 171-гә җитте. Соңгысы 7-нче клиник хастахана территориясендә ачылды. Ул тәүлек буена эшли. Битлек режимын үтәнү дә контрольдә тоталар. Җәмәгать транспортында тикшерү рейдлары дәвам итә. Тәртип бозучылар да җитәрлек. Мондый катгый чикләүләр эпидемиологик хәл яхшырганчы бара. Әлегә ял атнасы. Шушы мөмкинлектән файдаланып, вакытында прививка сатып өлгерергә, үзебезнең дә, якыннарыбызның да сәламәтлеге турында вакытында кайгыртырга кирәк. Табиблар шундый киңәш бирә. Фарис Мөхәммәтов, Ия Кисицина, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Республика терлекчеләре малларны кышлатуга күчерә. Җәйге корылыкка карамастан киләсе салкын айларга тулайым алганда азык җитәрлек. Сарман районының күпчелек крестьян фермер хуҗалыкларында фураж ашлыгы, сусыл үләннәр үстерү өчен үз кырлары, техникалары бар. Крестьян фермер хуҗалыгыннан махсус репортаж. 100 баш сыерга исәпләнгән ферма төзи башлаганчы, Газизовлар гаиләсе терлекчелекнең барлык нигезләрен үзләштергән. Алар крестьян фермер хуҗалыгын 200 ел элек оештырган. 2016 елда гаилә фермаларын үстерүгә Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы грантын атканнар. 2004 елда башладык. 15 августта ачтык біз. Шуннан бирле әкрен генә үзебез эшләдек. 2016 елда біз грантка развитие семейного фермерского хозяйства деген грантка программа кірдік. Біз анда 2 миллион 100 акча аттык. 100 баш үгезгә ферма салырга. Менә ферманы біз уже построили инде, төзедек 16 елда. Һәм үгезләр асрыйбыз. Төрлек азыгын үзләре әзерли. Яз һәм көзен кыр эшләрендә балалары булыша. Комбайн, трактор һәм башка агрегатлар үзләренеке. Төп юнәлеш иткә үгезләр симертү. Ат үрчетү белән дә шөгыльләнергә исәп тоталар. Сарван районында мондай мисаллар аз түгел. Күпләр дәүләт ярдәме программаларында уңышлы катнаша. 80 крестьян фермер хуҗалыгы уңышлы ашап килә. Алар тарафыннан 9,5 мең гектар җир эшкәртелә. Уңышлыгын ашап киләләр. Барысы даган быелгысы гына елда 21 елда бер фермер семейный гаилә фермалары программасы белән катнашты. Кошчылык направлениесендә юнәлешендә. Шулай ук 4 фермер безнең агростартап программасында җиңеп үзләренең проектларын реализовать, үзләренең проектларын ясый башладылар. Районда хуҗалык итүнең кече формалары уңышлы үсә. Биредә 80 фермер хуҗалыгы исәпләнә. Аларның 9,5 гектар сәрүлек җире бар. Дәүләт ярдәме белән киләчәктә яңа бурычлар куелган. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Ленар Хәбибуллин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Сарман районы. Мамадыш фермеры сыерларын җиләк-җимеш белән дә тукландыра. Илнар Газизҗанов социаль челтәрләрдә дә актив. Үз хуҗалыгыннан төшереп алган фотосурәтләрне урнаштыра. Үз рецептлары белән уртаклаша. Маллар карбыз, мандарин, башка цитруслы җимешләрне бик яратып ашый. Сөтләре дә тәмлерәк була, хайваннарның иммун системасын да ныгыта. Бу саранлык түгел, тәмле ризык белән сыйлану мөмкинлеге.
Мамадыш районындагы шәхси хуҗалык хуҗасы малларын бик ярата. Сыерлар рационына хәтта әфлисон, кавын, карбыз кебек тәмтоннары да керткән. Башта җимешләрне хатыны кибетеннән алганнар. Не только фрукты уж, и колбасы, и все. Просрочки есть ведь. Всем хватает. Хәзер җимешләрне күпләп сатып алалар. Илнар Газизҗанов үзенең мавыгын, сыерларны үзенчәлекле итеп тупландыруны интернетка да куйган. Игътибар итүчеләр күп. Җимешне үзебезнең кибет булгач, кибеттән кала җиләк җимешләр шуларны аны ташлап булмый бит инде. Бизнес без отходов дип атала бу. Экология да бозыла, ә булай сыерларга кирип салның, сыерлар ашый, отход та юк. Малларга тәмтомнарны атнага бер көн бирәләр. Калган көннәрдә алар гадәттәгечә туклана. Алма, слива, йөзем яки башка тәмле җимешләрне күрүгә күзләре ялтырап китә. Маллар авырмасын өчен Илнар җимешләрнең күләмен контрольдә тота. Җимешләрне аз ашатса да, аларның сөте тәмләнә. Баллы сөт була алмый, шәй генә була баллы. Ә менә колхозлар вакытында силос ашаган сыерларның сөте эши була иде. Ул аның ни сметанысын ашап булмый, каймагын, ни сөтен эши булмый иде. Агәрем ашаса сыер, аның даган сөте эши була, эшә торган булмый. Менә пешәнгә керә агәрем. Шуны ашыйлар алар. Сөте ашарлык, эшерлек булмый. Ә бу инде баллай бер ашагач инде эши була алмый сөт, берничектән ул баллы булмаса тәмле була инде. Илнар Газизҗанов үзен фермер түгел, тәҗрибәләр белән мавыгы итеп күрә. Үзенчәлекле рецептны контрольдә тота. Кайсы кавын карбыз, кайсы сыр ашый. Планында ишәк һәм тәвәк кышлары үчетү. Максаты Мамадыш районында беренче үзенчәлекле ферма оештыру. Эшкә бар күңелне биреп, яратып эшләсәң, максатка ирешергә мөмкин. Фарис Мөхәммәтов, Вадим Струминский, Ринат Сахиббәриев, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы. Гыйззәтовлар гаиләсе яңа йортка берничә ай элек күченгән. 3 балалы гаилә табигый газга тоташтыруны түземсезлек белән көткән. Хуҗа хатынның эше җиңеләйгән, акчаны да яңа калдырганнар. Бу бушлай газлаштыру программасы нәтиҗәсе. Тулырак алдагы язмада. Өйгә газ кергәч, җәннәт рәхәтлекләре килде. Гыйззәтовлар гаиләсе яңа йортка берничә ай элек күченгән. 3 нәни балалы гаилә табигый газга тоташтыруны түземсезлек белән көткән. Хуҗа хатынның эше җиңеләйгән, акчаны да яңа калдырганнар. Бу бушлай газлаштыру программасы нәтиҗәсе. Без газ булуга бик шатбыз. Чөнки беренчедән ул менә түләү ягыннан дагы экономия инде. Безнең мунчабыз бар бит инде. Мунча ягып керәсебез килә. Ул безнең газ белән булачак инде. Шулай ук балаларга менә ашарга пешергәндә дә газ белән уңайлырак эшләве. Йортларны газга шушы көннәрдә тоташтыра башлаганнар. Гыйззәтовлар йортына газ беренчеләрдән булып кергән. Торбаларны 10 чакрым озынлыгында сузганнар. Барлыгы 197 йортны табигый газга тоташтырырга җыеналар. Чыннан да бүген сөенечле көн, кояшлы көн беренчедән, икенчедән менә салкыннар килеп җитте, әкрен килеп җитеп бара. Май ае түгел, октябрь ае бетеп килә, шуңа күрә менә бу газ, җылылар безнең илләргә бик мөһим, бик кирәге. Газны бушлай илләргә китереп җиткерү ил президенты Владимир Путинның проекты. 5 миллион чамасы кеше әлеге хокукка ия. Инде бу программа буенча безнең республика буенча бик күптән эш бара. Программа газлаштыру программасы Татарстан Республикасында дип атала. Моның буенча инде индивидуаль йортларга, коммуналь бытовой объектларга, промышленный объектларга газ кертү эшләнде. Менә бу объектка хәтле без шушы программа буенча эшләнгән Сабар районының Юлбата авылында газларны таштырдык. Биектау районының Пермеки дигән авылда анда 994 участокка газопровод китерилде җир кишәрлекләренә. Инде менә Балык бистәсенең Северный поселогында монда 197 участокка газ үткәргеч китерилде. Татарстанда 18 меңгә якын йорт бушлай газга тоташтырыла. Планда 2023 ел ахырына кадәр шәхси йортларга газ кертүне тәмамлау. Фарис Мөхәммәтов, Гүзәл Зәйнәкова, Такир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары, Балык бистәсе районы. Татарстан дәүләт телеканалында яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Без турыдан-туры эфирдә эшлибез алдагы минутларда. Иртәгә 4 ноябрьдә халыклар бердәмлеге көне.
Исәннәрнең кадерен, үлгәннәрнең каберен бил. Казанның яңа Татар зиратында җирләнгән күренекле шәхесләргә багышлап китап басылды. Исәннәрнең кадерен, үлгәннәрнең каберен бил. Галимнәр Казанның яңа Татар зиратында җирләнгән күренекле шәхесләр әдәбият сәнгать әһелләренең каберләрен барлап, махсус белешмә басма нәшр итте. Айдар Нагманов белән бергә изге урыннарда хәбәрчебез дә булып кайтты. Казанның тарихи зиратларын өйрәнүгә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов йөкләмәсе буенча 2017 елда ук керешкәннәр иде. Башта атаклы кешеләр күмелгән урыннар реестрын булдыру максаты куелды. Ә галимнәр төрле гасырларда яшәгән шәхесләр турында китапта бастырырга өлгерде. Биредә Шихабетдин Мәрҗани, Каюм Насыри, Гади Такташ, Бакый Урманчы, танылган башка язучылар, артистлар, драматурглар, дин белгечләре, күренекле төзүчеләр, сәясәтчеләрнең каберләре бар. По мере того, как мы работали, стал осознаваться масштаб. Biz izlənələr vaxtında Яңа Татар бистәсе зиратының тарихи масштабын бәяләдек. Ул бар татар халкының мирасы булып тора. Танылган шәхесләрнең кабер саны буенча Россиядә башка мондый зиратлар юк. Шуңа күрә бу зират үзенчәлекле тарихи истәлек урыны булып саналырга хаклы. Атаклы замандашларыбызның каберләре дә бар монда. Профессор Шамил Каратай илдә беренче булып хәлакәтләр медицинасы хезмәтен булдырган иде. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгының тернәкләндерү үзәгенә һәм Казан урамнарының берсенә аның исеме бирелде. В этой книге, которую мы подготовили по итогам обследования, сюда вошло 720 персоналей. Без чыгарган басмага 720 атаклы шәхес турында истәлекләр керде. Алар арасында дәүләт эшлеклеләре дә, 8 Советлар Союзы, социалистик хезмәт геройлары, архитекторлар, рәссамнар, академиклар да бар. Тарихи материаллар Татар энциклопедиясеннән алынган. Ул басмага зур күләмдә мәгълүмат урнаштырырга мөмкинлек бирә. Айдар Нагманов сүзләренә караганда, бу тарихи әһәмияткә ия. Зиратка танылган шәхесләр каберләрен карарга күп кеше килә. Башкала кунаклары, чит ил вәкилләре дә монда махсус килә. Алар Шихабетдин Мәрҗани яки Габдулла Тукай кебек һәр яктан белемле шәхесләр алдында башларын ияләр. Ә яшьрәк буын вәкилләре Илһам Шакиров, Әлфия Афзалова яки Хәния Фәрхи каберендәге һәйкәлләре килә. Галимнәр фикеренчә, яңа Татар зираты Татарстанның тарихи мәдәни мирасының бер өлеше. Бу басма тарихчыларга, музей хезмәткәрләренә, экскурсиячеләргә, туган як тарихын һәм мәдәниятен тирәнрәк аңларга теләүчеләргә бик файдалы кулланма. Ләлә Зайнуллина, Дмитрий Второв, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Диңгез унаягы белән бәйле веб-сериал дөнья күләм җәмгыятьтә зур кызыксыну уятты. Турыдан-туры трансляцияләү серверларында 90-нан артык илнең иң популяр сериалы буларак танылды. Бу шаукым Татарстан блогерларында социаль шелтәрләрдә «Игра в татары», ягъни татар булу уенын оештырырга илһамландырган. Уеннан уйма килеп чыкмаганмы? Алып баручы ни өчен битле киеп билгесез булып калырга тели? Бу сорауларга җавапны хәбәрчеләребез дә эзләде. Әлеге кадрлар октябрь айының иң популяр сериалынан алынган. Сценарий буенча геройлар турнир уза. Оттырырга ярамый, юкса гомерең белән түләргә кирәк. Шуңа охшаш уенны Татарстан блогерлары да башлап җибәрде. Әмма уен тәртибе үзгә. Әлбәттә, татар уенында катнашучылар гомеренә куркыныч янамый. Сынауларны узучы тагын бер кат үзенең чын татар булуын раслый. Икенче бируне үтәр өчен миңа иртәрәк торырга туры килде. Чөнки эш пешмак пешерү үзенә бик күп игътибар сорый. Башта бисмилла әйтеп камыр куйдым, аннары бәрәңгеләр, суганнар, итләр турап эш пешмак эш ясадым. Ул эш пешмакны пешереп, берсен 1 минут эчендә ашап та бетердем. Берничә көн эчендә уенга 2000-гә якын кеше кушылды, ә уенның Инстаграмдагы аккаунтына язылучылар саны 12 меңнән артып китте. Бу уенның татарча версиясы хайпта булырга мөмкин, чөнки хәзерге заманда интернетта подписчик саннарын арттыру өчен кеше нәрсә генә эшләми. Катнашучылар сериалдагы кебек үк әлеге биремнәрне кем бирүен һәм аларны кем бәяләвен белми. Уенны алып баручы исемен әйтми һәм үзен күрсәтми. Бу проектның төп максаты, дөресен әйткәндә, бөтен дөнья татарларын бергә җыеп, социаль челтәрләрдә рәхәтләнеп алар белән аралашып, уйнап, ял итү. Идея авторының кем икәнен ачыклау өчен уенга яңалыклар хәбәрчесе буларак кушылырга туры килде. Татар Квестын оештыручыны таптык, әмма ул әлегә билгесез калырга теләде. Катнашучылар аның исемен финалда гына белә.
Татар уенында җиңүчегә ноутбук трансформер бүләк ителә, әмма аның өчен 6 биремне үтәргә кирәк. Алар төп сериалдагы кебек катлаулы түгел билгеле. 3нче биремдә мәсәлән катнашучылар мөмкин кадәр күбрәк кеше белән бергә татарча биергә тиеш. Эльвира Файзуллина, Мөршидә Җихан, Татарстан яңалыклары. Роберт Миңнуллин исемендәге балалар һәм яшүсмерләр өчен иң яхшы әдәби әсәрләр ярышмасы игълан ителде. Анда катнашу өчен әдәби әсәрләрне 30 ноябрьгә кадәр Татарстан Язучылар берлегенә юлларга кирәк. Бу хакта Татар информ мәгълүмат агентлыгында узган матбугат очрашуында хәбәр ителде. Әсәрләр иң яхшы проза әсәре, иң яхшы комикс, иң яхшы скетч, иң яхшы балалар өчен шигырь номинацияләре буенча кабул ителә. Әдәби ярышманың бүләкләү фонды 900 мең сум. Нәтиҗәләр декабрь аенда ясала. Конкурс татар халкының милли тәңгәллеген саклау Татарстан Республикасы дәүләт программасы кысаларында үткәрелә. Без әлбәттә бу конкурс белән клашлап ала алмабыз бөтен теге үзебез теләгәнне. Ләкин күпмедер татар балалар, татар үсмерләре укый торган әсәрләр, талантлы әсәрләр тумасмы дигән өмет белән шушы без премияны игълан итәбез. Иртәгә 4 ноябрьдә Халыклар бердәмлеге көнендә смотрим.ру платформасында «Славься Отечество» онлайн марафоны башлана. Телевизор караучыларга Россия халыкларының традицияләре, гореф-гадәтләре, диннәре турында уникаль сюжетлар күрсәтелә. Тулырак хәбәрчеләребез видео язмасында. Төрле милләтләр бердәмлеге. Күп гасырлар дәвамында Татарстанда 173 милләт халкы берләшеп, сөекле Тукаебыз язганча, тел вә лөгать алмашып яши. Уникаль тарихи урыннар да бихисап бездә. Изге ана Казан иконасы соборы, борынгы Болгар шәһәрендәге Ислам академиясе, 2015 елның 4 ноябреннән башланган Халыклар бердәмлеге көнендә нәкъ менә шушы әһәмиятле тарихи урыннар белән кабат танышып булачак. Мы всегда говорим, что это республика, в которой сливаются воедино два мира, две религии, две культуры. И, конечно, тот сюжет, который мы подготовили в рамках этого марафона, он как раз об этих двух мирах и о том, насколько они близки и насколько мирно они вместе на протяжении многих веков сосуществуют. Бүтін Россия дәүләт телерадиокомпаниясының барлык филиаллары, журналистлары үзләренең кече ватаннары тарихын тәкъдим итә. Телевизор караучыларга көнбатыштан көнчыгышка, төньяктан көньякка таба беренче юл узучыларның эзләрен күрсәтәләр. Марафон расскажет о великой, драматичной, героической истории России, обо всех народах, живущих в нашей стране, об их культуре, обычаях, религиях, традициях, об их прошлом и настоящем, о том, как все народы, объединившись вместе, строили, созидали нашу державу. 16 сәгатьлек телемарафон төбәкләрдә компания филиалларының уртак тырышлыгы белән әзерләнгән онлайн марафон сериясын дәвам итә. Барлык сюжетларны 4 ноябрьдә иртәнге сәгать 8-дән смотрим.ру платформасыннан карап була. Ләлә Зайнуллина, Валентина Васильева, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Иртәгә 4 ноябрь Халыклар бердәмлеге көне шул уңайдан Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнехановның мөрәҗәгате. Кадерле татарстанлылар, хөрмәтле ватандашлар, сезне күп милләтле Россия тормышында үзенчәлекле урын алып торган Халыклар бердәмлеге көне уңаеннан котлыйм. Илдәге фетнәне җиңеп, чит ил баскычларын куып чыгарганнан соң 4 гасырдан артык вакыт узса да, халкыбызның тынычлык, азатлык, шәфкать һәм гаделлек идеалларына тугрылыгы традицион рухи хәзинәләргә һәм килер көннәребезнең якты буласына ышанычлы, элеккечә үк какшамас булып кала. Сынауларны бергәләп үтәргә һәм куәтле дәүләт төзергә мөмкинлек биргән бу сыйфатлар безгә яшәргә, эшләргә һәм авырлыкларга каршы торырга көч бирә. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында гражданлык тәңгәләребезнең мөһим бер өлеше булган чорлар һәм буыннар арасындагы нык бәйләнеш аеруча ачык сизелә. Милли телләрне һәм гореф-гадәтләрне саклап һәм үстереп, бай тарихыбызны өйрәнеп, без күп төрлелектән бердәмлеккә, бер бөтенлеккә омтылабыз. Үткәнебезне донга күмеп кенә калмыйча, киләчәгебезне дә төзибез. Шуның белән яңалыклар чыгарылышы тәмам. Сау булашабыз.